Әниләрне котлыйм бүген бәйрәм көннәре белән. Әни булу бәхете ул, иң олы бәхет беләм. Бәхетле була аналар, баласы кеше булса, үз юлын тапса тормышта, яраткан эше булса. Бәхетле була аналар, балалар хәлем булса, яннарына вакыт тауып, жай тауып кайтып килсә. Бала кайгысын күрмәсә, бәхетле була ана. Шын күңелдән бәхет телим бүген һәрбер анага. Безгел сабый бала кебек, синең җылы кочакта. Тәнгә рәхәт дулкын инә, сыйпап куйсан баштан да. Синең өметләрне аклап, таптым бәхет алмасын. Хәсрәт уты шитләп ирсен, күз яшьләрен таммасын. Безнең хисләр киндек аша, синең җанга тоташкан. Тау кичәргә әзер бит без, синең өметеңне аклап. Без үстек тә кеше булдык, синең ярдәмең белән. Тормыш бүләк итүчегә мәхәббәтебез тирән. Газиз әнкәй бердән бер ул. Йөрәкләрнең түрендә. Картаям дип хафаланма, син бик кирәк бүгендә. Синең белән генә җитте дөньяның яктылыгы. Аналарны рәнҗетмәгез, ана хакы бик олы. Роберт Миннуллин, һаман шибәр минем әнкәй. Әнкәйнең әле яшь чагын, шибәр чагын беләм мин. Шуңа күрә әнкәйнең мин картаюын теләмим. Әнкәй, шибәр килеш тор син. Яшь килеш кал, түз, яме. Елмая ул, белә шул ул, күзләрнең дә үз яме. Киреп бара ул гомернең иң якты фасылына. Аны уйлыйм, төшенергә, тырышам асылына. Күзләренә карыйм, алар мин белгәндәге килеш. Ә минем әнкәй бик шибәр һәм яшь булырга тиеш. Чөнки ул бит минем әнкәй, минеке, үземнеке. Маңгаенда якты нурлар, алар күзенеке. Сизәм мин аны җанында, тынмаган әле давыл. Һаман шибәр минем әнкәй, карт түгел әле дә ул. Язмыш сукмак, сикәлтәләр күптер, талгын гына очра елларын. Шул ышкынлы җилдә онытмыйк без бәгыр гөле әниләр барын. Йомшак куллар җанга шатлык өреп, баштан сыйпап назлап сөйгәндә, бәхетләрнең иң биеген тоеп әзер булсын әни дияргә. Бер нәни кыз булып йөргән чактан калган бары тамчы хәтирә. Тамчы тамган җанның саф кылына җылы нурын безгә ул бирә. Тик әнием, минем ямле җәем, мәңге шиңмәс алсу гөлдер ул. Әнкәйләрнең кадерен белеп кенә, без үтәбез авыр олы юл. Әнкәй һәр чак әйтә иде, балам, исән йөр диеп, көнең йөзең якты булыр, Аллаһ дисәң бер диеп. Әнкәй сүзе белән һаман иманны ныгытамын, күңелемне күтәрәмен, җанымны җылытамын. Әнкәйнең һәр кәлимәсе изге дуга шикелле, зур юлларга миннән алда үзе чыга шикелле. Дөнья тукмап елатканда юатучым да әнкәй, йөрәгемдә матур хисләр уятучым да әнкәй. Әнкәй теләгән теләкләр йөртә һаман гел түрдән, чыгарга ярдәм итәдер кылдан нечкә күңелдән. Кая барсам да табыла эчәр су, кабар ипи, фани дөньяда ихластан мин әнкәй сүзен үтим. Синең куллар мине сөя-сөя бишекләргә салган куллар ул. Соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе коры калган куллар ул. Синең куллар кирләремне юып, тупасланып биткән куллар ул. Утта янып, салкыннарда ышып, сөялләнеп биткән куллар ул. 15 яшьлек кызлар кулына да алыштырмам синең кулыңны. Шул кулларым белән тагын бер кат иркәләшә әнкәй улыңны. Ана яши җирдә бала өчен. Гомер буе булып терәге. Аккан суга, янган утка керә. Бала өчен тибә йөрәге. Бер минутта истән чыгармый ул. Гомер биргән сөю җимешен. Җаны белән тоеп яши ана. Баласының йөрәк тибешен. Ана күңеле диңгез. Бар да сыя, борчулар да, шатлык барысы да. Сөйнешле язлар, якты җәйләр, кышы, күзе, моңы, зары да. Дулкынлана диңгез. Баласының борчуларын күрсә хафадан.
Баласына гомер, тәүфик сорап яши ана һәр көн Аллаһтан. Балалары шатлык бүләк итсә, йөрәгенә сыймый сөенеш, яшәтәсе иде әниләрне, китермичә һич тә көенеш. Ходай биргән әниләргә шиксез бетмәс сабырлык. Көч тә биргән куәт, баласын үстерерлек. Рәхмәт әнкәй, бүләк иттен, якты дөньяның ямен. Яшьлегеңне кызганмыйча, бирден син матур көнең. Авырганда кирфек какмый, яннарымда утырдың. Кысып җылы кочагыңа, җил давылдан сакладың. Куанганда син дә әнкәй, бала кебек куандың. Йыгылганда, елаганда, иркәләдең, назладың. Бишек җырын тыңлап үстек, әнкәй сиңа мең рәхмәт. Аллам бирсен озын гомерендә бәрәкәт. Мин үзем дә күптән әни инде, ләкин әнкәй сине сагынам. Сәбәпсез дә сәбәп уйлап табып, синең яннарыңа ашыгам. Мин үзем дә күптән әни инде, мәшәкатьләр борчу сырхаулар, яннарыңа кайтып килсәм генә, тәмле була ашлар, йоклаулар. Мин үзем дә күптән әни инде, ләкин әнкәй һаман син кирәк. Авырма әле әни, әнкәем, бергә типсен безнең бу йөрәк. Әнкәй, мине нинди киләп тирбәттең икән? Күңелемне моңланырга ничек ирәттең икән? Син иң озын җырларыңны миңа җырлагансыңдыр. Киләреңне төннәр буе миңа юллагансыңдыр. Миңа гына җырлагандыр яныңда бар булган моң. Чөнки мин шырсыз булганмын, төнне йокламаганмын. Ул моңга кадәр беркем дә белмәгән моң булгандыр. Миндә җыр яши икән, моңаен шул моңнандыр. Мин әле дә әнкәй синең моңнарыңны ялышам. Асыл бишек җырларыңның хәтерләргә тырышам. Искә төшерче шуларны, җаның моңга тулыла. Ул җырларың кирәк миңа җырлар өчен кызыма, җырлар өчен улыма. Бишекләргә салгансындыр сөеп, назлап үпкәнсендер чәчемнән. Ул назны мин инде хәтерләмим, шуңгылына еллар яшергән. Әллә нишләп сыкрап куя күңел, син әнкәем искә төшкәндә, бишекләрдә бер тибрәләр идем, белмәгәндә ниләр эшләргә. Исемә төшер, нинди иде ул наз, әнкәм назы, әнкәм җылысы. Инде үзем әни булсам да мин, синең нәни кызын булыймчы. Кагыл әле минем чәчләремә, назлап салчы әнием бишеккә. Синең назны тойсам, башкасына түзәрмен, бирешмәм, ничек тә. Клара Булатова, ак канатым, әнием. Ак теләкләр теләп озатып калдың. Йөргән юлың диеп ак булсын. Теләкләрен синең юлга алдым, ак канатым, әнием. Җан газизем, юлга алдым сөю яктысын. Теләкләрең аның йөрәгенең кабул күрә тормыш ахырысы. Кайда барсам, кайда йөрсәм дә мин, юлдашларың шырый яхшысы. Кайда барсам, кайда йөрсәм дә мин, юлларыма маяк кабынган. Баш өстемдә нуры бәхетемнең, тик үзеңнең әнием сагынам. Күк юллары бүген сиңа илтер, ашкынсыңла ышкын, ашкынсын. Ак теләкләр теләп көтәсеңдер, ак канатым әнием, җан газизем, йөргән юлың диеп ак булсын.